Әссәламәгаләйкүм, Бибиниса апа. Вә галәйкүм әссәлам. Ничек уразалар тотып буламы? Вә вә бәрәкәтүһү. Нурлы Рамазан аен Фәгыйлә кызым ел саен көтеп алам. Һәрвакыт мин аны жаратып көтеп алам. Шушы Рамазан аенда Аллаһ Тәгаләм бүләк ае икәнен аңлап торам. Шушы Рамазан аенын әҗер-савапларын әйтеп бетергесез. Хәзер менә ашыйсы да килми, эчәсе дә килми. Мин инде эшче түгел, өйдә генә. Аннары сон эшләгән кешеләргә ашыйсылары да килер, эчәселәре дә килер, арып та китәрләр. Менә шушы нурлы Рамазан аены әҗер-савабын беләм. Әгәр дә без кешеләрнең ураза тотмасалар, әгәр дә ураза тоткач соң суга сусасалар, су кытлыгы күрмәсләр. Ашасылары килсә, Аллаһтан сорарлар, әчлек бәлаләрен бирмә дип, әйе, су кытлыкларын күрсәтмә дип. Ураза бәйрәменен тагы да зур бәйрәм, көн саен ул әҗер-саваплы, бик тәмле ашыйбыз, бик тәмле чәйләр эчәбез, тамак тук, эс бөтен, әүвәлге шикелле Бәрәңге шулпасы гына ашап ураза тотмыйбыз. Өстәл тулы тәмле-тәмле ризыклар белән нурлы Рамазан аенда тукланабыз. Шуннан әҗер савабын әйтәсем килә, кызым Фагыйлә. Әгәр дә менә шушы Рамазан аенда тамак әчетсә, әчлекнең кадерен беләсез, туклыкның кадерен беләсез. Аннары соң шушы Рамазан аенда Сулар эчәсегез килсә, суның да кадер-хөрмәтен күрәсез. Ураза Рамазан аенда авыз эчтерәләр, рәхмәт яусын. Инде тагы ырышмыйсыңмы, әйтеп китимме инде. Ураза аенда өйдә авыз эчтерергә кирәк, мәчеттә түгел. Мәчеттә бит анда кем кемгә, кем ниткәсен, ул авыз эчтерү, ураза тоткан күршеңне, туганыңны чакырып, Коръән укып, теләк теләп, Бер-берегезгә ризыклар теләп, тагы да бер-берегез белән татуланып, дуслашып яшә торган ураза ае ул. Ураза аенда өйдә уздырсагыз, ризыклар артып торыр, фәрештәләр җаныгызга иңгәр, шайтаннар гына кертмәс. Аннары соң инде әзрәк картаеп киттем, сөйләмнәрем бик әйбәт түгел. Нәрсә дип әйтәсем килә тагы, нурлы Рамазан аеның икенче ункөнлегенә керсәгез инде, анда гөнаһлар ярлыкалар дигән. Гөнаһларны Аллаһ Тәгалә ярлыкала, безне чистартып калды. Гөнаһыбыз юк дип әйтеп булмый бу дөньяда. Пәйгамбәребезнең дусты килмә килә дә, Укып утырам, ди, бөтен нәрсә Аллаһтан шәригать законын үтим, ди, сөннәтебезнең тәрбиясе белән яшим, ди. Минем бернинди гөнаһым юк, ди. Юк, ди, менә кырмыска бара иде бит, ди. Кырмысканы сыттым бит, ди, ул да гөнаһы, ди. Менә шуннан бирле нишлим, юлга да карап йөрим. Кырмыскалар да бит безнең ярдәмче. Адәмнәр бер-берсенә иптәш тә булсыннар, ярдәмче дә булсыннар. Һәммәсе дә шушы нурлы Рамазан аенда тәртиплеләр, тәрбияләр белән гомергә шушы изгелекләр белән яшәргә насыйп итсен. Изгелек тә үзеңгә кайта кире, явызлык та үзең кайта. Шушы Рамазан аенда урамнарда ашап, тәмәке төтеннәре ашап йөрмәсәләр, бик әйбәт булыр ие. Инде Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә ирешер өчен безнең Рәсүлебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәссәламнең тәртибе белән яшәсәк, бөтен адәмнәргә сәламәтлек килсен, тынычлык килсен, саулык килсен, миһербан, шәфкать, һидәят, акыллар белән яшәргә насыйп булсын. Туганлык, туганларны тарында тагы да әйтеп узасым килә, шушы нурлы Рамазан аенда җөрешмәгән бер туганнар хәзер туганлыкның кадерен белми. Шушы Рамазан аенда авыз әчтереп өйдә туганнарның кадер белән, хөрмәте белән, Аллаһ та рәхмәте белән, әй, әти-әнине куандырып яшәргә насыйп булсын инде. Никадәр генә туганнардан аерылырга ярамый. Нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Мин сине күп итеп яраттым ди. Нәрсә яраттым ди? Бер-берегезнең хәлен белергә, ярдәм итәргә ди. Шушы ярдәмнәр белән изгелекләр җыеп, шушы дөньяның рәхәтендә, тынычлыгында яшәргә нәрсә кирәк? Саулык, сәламәтлек, сабырлык кирәк. Кызым, әни кешеләргә Хатын-кызларны тагы кабат әйтеп узам, әни кешеләргә, кызларга, әбиләргә, карт әбиләргә дә сабырлык кирәк, шөкерана кылырга кирәк. Балаларга теләк теләп, инде балаларга теләк теләп, әни кешегә хөрмәтле, хөрмәтләр күрсәтеп, кызларга тәртипкә кереп, хәзер җәйгә чыгабыз. Җәйдә инде безнең тәртип тагы да тәртипле булсын, фәрештәләр иптәш булсын, юлдашчы булсын, ярдәмче булсын. Менә шуны гына әйтәм инде. Хатын-кызлар элек без косынкада йөри идек, хәзер косынкалар да күп. Яшьләр кия торган җаулыклар да бар. Әйтмим инде, мин әби шикелле мондый җаулыктан йөрегез дип. Мондый җаулыкны кияргә насыйп булсын 90 яшьләрдә, саулык-сәламәтлекләр белән 80-ләрдә кияргә насыйп булсын. Шушы чәчләрне, башларны тузгытып йөрмәсеннәр. Рәсүлебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәсәлләм юлда бара. Китап сүзе бу, әүвәлге китап. Әйе, һавадан кешеләр җава. Кешеләр шикелле җава. Шул кешеләр инде нәрсә әйтеп узам, ул кешеләр инде тагын җаңгадан менеп китәләр. Рәсүлебез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вәсәлләм килеп җитә, шул кешеләрнең арасында берсе кала. Берсе кала да һавага менеп киткән кешеләрне сорый. Ул кеше, фәрештәләр кеше булып җыри ала, кеше фәрештә була алмый. Бу нәрсә булды, ди, һавадан, ди, кешеләр җауды, ди, бу, ди, фәрештәләр инде бу җиргә, ди. Бер хатын-кыз, ди, җаланбаш чыккан иде, ди, шул җаланбаш хатыннан куркып менеп киттеләр, ди. Нәрсәгә төште алар, ди, бу җиргә, ди, нигъмәт, дәүләт, ризык, бәрәкәт арттырырга дип төшкәннәр ие, ди. Инде җирләребез тыныч торсын, җирләребез тыныч торсын, сугыш бәяләре бетсен, без сулый торган һавалар да тыныч торсын, чиста торсын. Шушы гореф-гадәтләребез белән, саулык-сәламәтлекләр белән барыгызга да хәер-догаларым ирешсен, кызым матурым. Инде нәрсә күп сөйләшсәм дә, бары телим илләргә тынычлык, гаиләләргә тынычлык, бәхетле семьялар корырга, бәхетле сабыйлар үстерергә, шул сабыйларны үстерергә көч бирсен, куәт бирсен Аллаһ Тәгалә, эш бирсен, бәрәкәтен бирсен, куанычын бирсен. Шушы дөньяда өч көнлек яшәгән шикелле хәзер үтте дә китте гомер. Бөтен изгелекләребез олайган гомердә рәхәт күрергә насыйп итсен, кызым. Хатын-кызларыбыз бәхетле булсын. Рәхмәт яусын.